Нәрсә карыйсың? Уен белән нишибез? Дәвам итегез. Абый, рәхмәт. Сезгә килешә. İğtibar. Tizden 4-nче уен башланачак. Хезмәткәрләр күрсәтмәләрен үтәгез дә уен бүлмәсенә узыгыз. Мин тагын кабатлыйм. Тиздән 4-нче уен башланачак. Хезмәткәрләр күрсәтмәләрен үтәгез дә уен бүлмәсенә узыгыз. Кагыйдәләрне бозган кешеләр болай тәмамлыйчак. Алар кагыйдәләрне соңга да сукмады һәм үз файдалары өчен бу уенның асылын бозды. Монда сез барыгыз да бер-берегез алдында бер тигез. Без һәрберегезгә дә бер тигез мөмкинлек бирәбез. Аның асылында бернинди дә дискриминация һәм гаделсезлеккә юл булмаячак. Бу хәл бөтен кабатланмас һәм аның өчен без сездән гафу үтенәбез. Баш-аяк уены. 6-нчы бүлек. Канбу.